Татарстанның яшь инспекторлары Чистай балалар йортында тәрбияләнүчеләргә үз эше турында сөйли. Юл йөрү кагыйдәләрен яттан белү, беренче медицина ярдәмен күрсәтә алу, барлык таләпләрне үтәп велосипедта дөрес йөрү. Бу малай кызларның кайбер осталыклары гына, алар имин тәгәрмәч ил күләм бәйгесенең узган елгы җиңүчеләре дә. Бу бик файдалы. Юлда йөрү кагыйдәләрен өйрәнәбез. Төрле акция һәм конкурсларда катнашабыз. Җиңүләр яулыйбыз. Казан кызы Анастасия бу хәрәкәткә 2 ел элек кушылган. Әнисе дә заманында яшь инспекторлар рәтендә була. Бу хәрәкәт миңа күп белем бирде. Хәзер юлларда мин аеруча игътибарлы. Кагыйдә бозучыларны да шунда ук күреп алам. Мәсәлән, машина йөртүчеләр тиешле урында туктап, җәяүлеләрне үткәреп җибәрмәсә. Яшь инспекторлар хәрәкәтенең ярты гасырлык тарихы бар. Республика буенча 1000 ярым отряды эшли, аларда 19000 бала шөгыльләнә. Алар безнең булышчылар, алар үзләре өчен дә бик кирәкле һөнәр, алар иң беренчедән юл кагыйдәләрен бозмыйлар, алар үзләренең яшьтәшләренә дә зур үрнәк, без аларга рәхмәтле. Аларга җаваплылык өсти, алар үз максатларында ирешә, яңа дуслар таба. Чистай балалар йортында тәрбияләнүчеләрне ЮХИДИның тарихы белән дә таныштырдылар. Музейда 20нче гасыр башында кешеләрне йөртү өчен кулланылган арба, милиция хезмәткәрләренең 80нче еллардагы машиналары, тизлекне ачыклаучы иң беренче җайланма бар. Безгә экскурсия ошады. ЮИД отрядына кушыласы килә. Мне было очень интересно. С той же самой тележкой узнал. Минем игътибарны бу арба аеруча җәлеп итте. Яшь инспекторлар хәрәкәте белән дә мин таныш. Үзем дә аның әгъзасы булган идем. Яшьләр белән очрашуны хәрәкәтнең 50 еллыгы уңаеннан оештырдылар. Мондый чаралар республика мәктәп бакчаларында да үткәреләчәк. Олия Сабирова, Александр Вольнов, Яңа Асыр каналы.